Эфирда Соба доканнары телевидениесі 29 сентябрь жымға шығарылышында «Отна информацион программасы». Студияда мен Райля Галявина эшлим. Исәмісіз, бүгін біздің яқтыртылашақ төп темалар. Россия вице-премьері Виктория Абрамченко Соба урман хужалығында болды. Бұл атнада Татарстан Дәулет Советі депутатларының ішлеклі сәфәр кеңәшмәсе Соба районында узды. Сотыш ауыл жерлігінде милли проектлар қысаларында яшәү күн күріш шартлары оңайландырыла. Актив яшьләрне сыйындырган алдыңлар хәрәкәте ныклы адымнар белән эшчәнлеген алга алып бара. Хәзер барсы хакында да тулырак. Соба урман хуҗалыгы эшчәнлеге ил җитәкчелегенең күз уңында. Узган атнада биредә Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов һәм Россия вице-премьеры Виктория Абрамченко булдылар. Шулай ук бу чарада Рослесхоз башлыгы Иван Советников та катнашты. Алар теплицаларны, орлык үзәген, лабораторияны һәм полигоннарны карады. Татарстан белгечләре куллана торган технологияләр белән танышты. Биредә Лубян урман техникумы, Соба, Мамадыш, Кама, Кызыл Йолдыз, Минзәлә, Яшел үзән, шәһәр яны урманчылыклары табигать байлыкларыннан һәм агачлардан юнып үзенчәлекле күргәзмә оештырганнар иде. Кунакларга үзәктә ябык тамыр системалы үсентеләрне үстерү турында сөйләделәр. Ел сайын 3 ротация эшендә биредә якынча 12 миллион дәнә үсенте үстерелә. Аларның яртысы гади нарат, 30% Европа шыршысы, 15% Себер карагае, 5% агачларның башка токымнарына туры килә. Моннан тыш мәйданчыкта декоратив агач һәм агач куак токымнарының 40тан артык төрі үстерелә. Аннары аларны яшелләндерү өчен кулланалар. Эшлекле сөйләшү барышында кадрлар әзерләү, бу нисбәттән мәктәп урманчылыкларының ролен күтәрү мәсьәләсе дә күтәрелде. Хөкүмәт рәисе урынбасарына тармакны цифрлаштыру турында да мәгълүмат җиткерелде. Урман фонды җирләренең цифрлаштырылган базасы булдырылган һәм барлык урманчылыкларга интернет кертелгән. Моннан тыш космостан төшерелгән фотолар ярдәмендә урманнарның торышы мониторингы алып барыла. Виктория Абрамченко белән Рөстәм Миннеханов дендрология бакчасында да булдылар һәм аллеяда агачлар утырттылар. Аннары маршрут буенча оранжерея, урман музее, янгыннарны сүндерү станциясында булдылар. Агач эшкәртү комбинаты эшчәнлеге белән танышу вице-премьер һәм республика рәисе белән журналистлар әңгәмәсенең төп темасы итеп күтәрелде. Агач эшкәртү комплексының агачка еллык ихтыяҗы 140 мең куб метр. Проектны гамәлгә руксаларында 255 эш урыны булдырылган. Виктория Абрамченко журналистларга әңгәмәсендә Соба районындагы предприятиянең калдыксыз җитештерү үрнәге булуын билгеләп үтте. Бер вертикальдә урман сәламәтлеге белән шөгыльләнүче бюджет учреждениесе дә, агач әзерләүче дә, калдыксыз продукция җитештерүдә бар. Бу уңышка ачкыч һәм аны күбәйтергә кирәк. Без хезмәттәшләребез белән мондый мисаллар башка төбәкләрдә дә барлыкка килсен өчен норматив актларны ничек җайлаштырырга икәнлеге турында уйланачакбыз, дип ассызыклады вице-премьер. Рөстәм Миннеханов федераль хөкүмәткә әйләнә-тирә мөхитне һәм урман хуҗалыгын саклау бурычларын тормышка ашыруда ярдәм иткәне өчен рәхмәт белдерде. Сишәмбе көнне Соба муниципаль районы эшлекле сәфәр белән килгән Казан кунакларын кабул итте. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының бюджет, салым һәм икътисад комитеты күчмә утырышы нәкъ менә безнең районда узды. Тулырак чираттагы сюжетта. Кунаклар район белән танышуны 2018 елда Соба муниципаль районы башкарма комитеты карары белән төзелгән Соба сәнәгать паркыннан башладылар. Максаты районда урта һәм кече эшмәкәрлекне үстерү, яңа эш урыннары булдыру, яңа инвестицион проектлар эшләү булган әлеге парк бүгенге көндә 258 кешене эш урыннары белән тәэмин итә. Биредә эшмәкәрлек эшчәнлеге өчен уңайлы шартлар тудырылган. Делегация иң элек капкадан кергәчтә урын алган вентиляторлар заводына юнәлде. Комплектующие детали, сырье, откуда вы везете? Все с Казахстана. Нет, мы здесь в основном России закупаем. Чиратта август айында гына эшен башлап җибәргән Соба цинк заводы. По технике мы сейчас осваиваем технику, рабочих обучаем. Получается, второй месяц только отцинковали первую версию 500 тонн.
Onları qunaqlar igen monoazıq жетиштирүү цехында булып, комбикорма әзерләүдә кулланыла торган төп компонентлар белән таныштылар. Киңәшмәдә катнашучылар кергәндә Алтын туп спорт залында футболның иң кызган чагы иде. Зур якты иркен залдагы уенны депутатлар кызыксынып күзәтте. Кылгали урамының 45-нче йортында урнашкан Соба аграр көлиятенең тулай торагындагы шартлар да аларны шаккаттырды. Кунакларга гаилә паркын күрү мөмкинлеге дә тудырылды. Соба арена спорт мәктәбен тамаша кылганнан соң алар Соба урта мәктәбенә юнәлде. Биредәге шартлардан да депутатлар канәгать калды. Соба муниципаль районы администрациясында узган утырышны Татарстан Республикасы Дәүләт Советының бюджет, салым һәм икътисад комитеты рәисе Леонид Якунин ачты. Сәламләү сүзе белән район башлыгы Рәис Миннеханов чыгыш ясады. Хотим не хотим, завтра уже в сельском хозяйстве высокоэффективный транспорт работает, потому что уже маленькими техниками этими выработки не даст, и на стройках тяжелые работы. Все равно, если мы не перейдем на полуавтоматы, автоматы и роботы, то ничего не будет. На сегодняшний день 300 тонн молока доим, из них 150 тонн молока у нас доят роботы. Но сама Россия еще пока не готова вот этот выпуск роботов, и не только по доению молока, я по всем направлениям говорю. Потому что завтрашний день это искусственный интеллект, это автоматика, это роботизация. Икътисад министры урынбасары Роман Амирханов үзенең чыгышында резидентлар өчен булган ташламаларга да тукталды. С целью повышения эффективности промышленных парков, увеличения числа рабочих мест, правительством Республики Татарстан была согласована концепция повышения эффективности промышленных парков в сельской местности для комплексного развития территории, в рамках которых был принят ряд законодательных инициатив, представляющих возможность резидентам и управляющих компаний аккредитованных промышленных парков воспользоваться различными преференциями. Это и снижение налоговой ставки по УСН, то есть ставка дохода до 1%, получить налоговую льготу по уплате транспортного налога, получить налоговую льготу по уплате налога на имущество организации. Соба сәнәгать паркы генераль директоры Ильшат Хужин кунакларны индустриаль парк белән якыннанрак таныштырды. Выполнены строительные работы на площади 50 гектаров на сумму 385 миллионов рублей. Из указанной суммы 250 миллионов рублей из федерального бюджета, 58 миллионов рублей из республиканского бюджета, 77 миллионов рублей из частной инвестиции. Республика бюджетын формалаштырудагы яңалыклар Татарстан Республикасы Казначылык департаменты директоры урынбасары Эльфия Минхажева чыгышында чагылыш тапты. И с 2024 года зачисляются региональные дорожные фонды штрафы за нарушение правил дорожного движения тяжеловесного и крупногабаритного транспорта, а также плата в счет возмещения вреда дорогам, причиненному тяжеловесным и крупногабаритным транспортом. Напомню, что ранее эти средства у нас уходили в бюджет Российской Федерации. Катнашучылар салым системасы турындагы яңалыкларны Татарстан Республикасы Федераль салым хезмәте идарәсе җитәкчесе урынбасары Ольга Кузьмина чыгышыннан ишеттеләр. Что касается декларации по налогу на имущество, у нас перенесен срок представления декларации перенесен с 25 марта на 25 февраля следующего за истекшим налоговым периодом. И, соответственно, уведомления о порядке представления налоговой декларации перенесены с 1 марта на 1 февраля пораньше. То есть связано с отменой представления уведомлений по исчисленным суммам налога за 4 квартал. Поэтому годовая декларация издается пораньше. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының бюджет, салым һәм икътисад комитеты күчмә утырышы ахырында карар проекты кабул ителеп, бер тавыштан расланды. Татарстан хөкүмәте тарафыннан ел сайын милли проектлар өчен бик зур саннарда финанс чыгымнар бүленә. Һәм алар муниципаль берәмлекләргә яшәү, көнкүреш шартларын яхшырту максатларында файдалану өчен бирелә. Сатыш авыл җирлегендә программа кысаларында алып барылган эшләр хакында Әлфия Мөбәрәкова хәбәрендә. Күп тә түгел, аз да түгел, нәкъ 1 сәгать булдык без Сатыш авыл җирлегендә. Биредә башкарыла торган эшләрне саный китсәң, кул бармаклары да җитмәс. Без берничәсен сайлап алып, Сатыш авыл җирлеге башлыгы Фаил Шафиуллин белән авылларны әйләнеп уздык. Безнең беренче тукталыш. Без шуп контейнерларына площадка ясыйбыз. Инде бу безнең лабиса шушындай менә күргәнегезчә эшләйбәттәләр безнең монда башта инде ком салынып, шуннан соң инде безнең тимердән сетка үрелеп,
шуңа бетон ясап, шүп контейнер площадкалар ясалачак. Шушы шүп контейнерларына алла бирса безнең алдагы елларыбызда булачак безнең евроконтейнерлар һәм инде менә шушында Сатыш авылы халкы үзенең шүпләрен шушы евроконтейнерларга салып, өйнә чыккан барлык шүпләрне шунда евроконтейнерга сала торган булачак инде. Сатыш авылы буенча шүп түгү урыннары барсы 16 җирдә булачак. Әлеге майданчыкка 3 евроконтейнер исәпләнгән. Бу авылларны шүп-шардан чистарту, арындыру, тәртипләү һәм гомумән заманча яшәүгә китерәчәк. Безнең икенче тукталыш. Сатыш авылында 7 гектар майданда 3 балалары булган 52 гаиләгә җир кишәрлекләре бүлеп бирелгән. Дәүләт программасы буенча бирегә газ китерелә. Электр энергиясе үткәрү өчен баганалар утыртылган, чыбыклар сузылган. Безнең Сатыш авылы Суворов һәм Совет урамнарында 52 участок бирелде 3 балалар өчен. Менә шу 3 балаларга хәзерге көндә без газ кертәбез. Инде безнең алдагы елларда алла бис планлаштырабыз сулар кертергә һәм утлар белән тәэмин итеп инде. Менә шушында кичкенә генә бер авыл шикелле бер яшәеш башланачак инде шушы җирдә. Яшьләр урамы була инде бу. Бу инде безнең үзебезчә әйтсәк инде яшьләр урамы дисәк тә була. Монда инде әйткәнемчә 3 балаларга бирелгән участоклар, алдагы елларда шушы участокларда инде моторын әйтеп өйләр дә барлыкка килер дип өметләнәм. Бу оешманы эшли безнең Казан оешмасы, Ирбис дигән оешма эшли. Бу эшне башкара. Көннәр җылы, матур булганда газчылар эшне тиз ритм белән алып барырга тырышалар. Газ трубалары һәр йорт кишәрлегенә китерелеп куела. Безнең өченче тукталыш. Хәзерге вакытта безнең барлык Сатыш авыл җирлегенең авылларында үзара салым акчасына юл ремонтлары бара. Менә хәзерге вакытта без торабыз Казанчы Бигәнәй авылы Гомәр Баширов урамында. Менә бу күргәнегезчә безнең үзара салым акчасына юл җәелеп килә. Инде бу үзара салым акчасына эшләнгән эшләр бик кирәкле дип саныйм мин. Бу халыкка да бик файдалы. Менә күргәнегезчә инде юллар Аллага шөкер менә безнең Аккүл Бигәнәй һәм Казанчы Бигәнәй авылларында барлык урамнарына да юллар быел эшләнеп бетәчәк. Инде алдагы елларда шушы үзара салымның программасы халыкка файдалы булып эшләп торсын ие. Сатыш авыл җирлегенең Аккүл Бигәнәй, Казанчы Бигәнәй авылларында эш фронты әнә шулай гөрләп тора. Аккүл Бигәнәй авылында милли проект кысалары буенча күпер төзекләндерү эшләре алып барылса, Казанчы Бигәнәй авылында кыска урамнарга таш җәелә, юлларны ремонтлау белән шөгыльләнәләр. Юллар, яшәешебез өчен иң кирәкле, иң кадерле нәрсә юллар. Үз йортыңнан, үз машинаңа утырып, үзең теләгән җиргә үзең барып кайту, нинди бәхет бит ул. Безнең 4нче тукталыш. Безнең Мамалай авылында үзара салым акчасына Бөек Ватан сугышында катнашканнар хөрмәтенә һәйкәл салынып килә. Менә күргәнегезчә, бу инде безнең һәйкәлнең салу эшләре дәвамланып килә. Монда инде безнең хәзер бары тик калды язасы калды сугыш ветераннарының списогын, шулай инде исемлеген язасы калды. Инде шулай безнең Мамалай авылында үзара салым акчасына тагын юл эшләре башкарылды. Шулай ук Мамалай авылында үзара салым акчасына зират агачларын кисү эшләре дә башкарылачак. Ансын менә шушы арада инде эшли башларга тиешләр. Мамалай авылы чиста, төзек авыл. Үзенең мәчете бар, балалар бакчасы, авыл клубы эшли. Илләребез инде тыныч булсын, күкләребез аяз булсын, матур иттереп, исән-сау барчабызга яшәргә язсын. Якынлашып килүче өлкәннәр көне уңайыннан районда Автобабай 2023 дип исемләнгән автомобильчеләр арасында машина йөртү осталыгы буенча республика конкурсының район этабы узды. Аны оештыру эше башында Саба районы буенча Юхиди тора. Юллардагы вазгыять елдан-ел катлаулана һәм руль артында утыручыларга таләпләр арта, кагыйдәләр яңара. Ә юл барыбыз өчен дә юл булып кала. Искәрмәләр юк. Быелгы Автобабайда барлыгы 9 ир-ат катнашырга теләк белдергән. Күпчелеге һәр ел үзен сынап караучы тәҗрибә туплаган шоферлар. Бәйге шарты буенча катнашучылар иң элек юл йөрү кагыйдәләрен белүен күрсәтте. Бу ярышларга 6нчы елны киләм. Бу ярышлар тиешле югарылыкта елда уздырыла. Монда инде килүчеләр саны елдан-ел арта бара. Монда килгәч үзеңне яңадан бер кат тикшереп карыйсың, юл йөрү кагыйдәләрен беләсеңме, юкмы?
Һәм инде кайсы җирдә синең әзрәк инде төшеп калган җирләр бар, аларны яхшыртыр өчен яңадан үзең әзерлисең. Бу инде үзеңне тиешле югарылыкта тотарга этәргеч булып тора. Бик яхшы өйрәнгәннәр, юл йөрү хакыдан әйбәт беләләр. Менә беренче бабай безнең водительләр дип әйтгәндә 2 минуттан ничә секунд эчендә 20 суранны бер хатасыз үтеп чыктылар. Икенче этапта автобабайлар Аргамак картодромында змейка, параллель парковка, гараж, стоп-линия, махсус күнегүләрен ясап, үз машиналарында Макси мини классында ярышты. Әйбәт ощущение, катлаулыклар бар бераз. Азрак игътибар белән барсаң, йөреп була. Аны мен беренче вакыт киткәч, кешенекен карап торып булмады. Азрак буйлабрак барасы булды. Теория өлеше ничегрәк булды? Теория тоже нормально. Гомуми күрсәткечләр буенча Рафис Гайфиев 3-нче, Каниф Хаҗиев 2-нче, Наил Исмагыйлев быелда 1-нче урынны алды. Россия дәүләт автоинспекциясының Саба районы бүлеге җитәкчесе Марат Гаязов катнашучыларның барысына да истәлекле бүләкләр тапшырды. Өлкән буын машина йөртүчеләр арасында юл транспорт хәрәкәтләрен профилактика максатыннан ел сайын үткәрелә торган автобабай конкурсын үткәрдек. Әлеге конкурста өлкән буын машина йөртүчеләр теләп катнаша. Статистика килгәндә районыбыз юлларында өлкән буын машина йөртүчеләр катнашында юл хәрәкәтләре теркәлмәде. Алар юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтә бириләр. Калганнарга да алардан үрнәк алып, юл йөрү кагыйдәләрен үтәп, ашыкмыйча безнең бит инде юл йөрү хәрәкәтләре, шул транспорт хәрәкәтләре күбесенчә ашудан килеп чыга. Алардан үрнәк алып йөрсеннәр дигән теләктә калам. Өлкәннәргә килгәндә аларга иң мөһим исәнлек, саулык, имин юллар телим. 5 октябрь көнне Казан шәһәрендә бәйгенең республика туры узачак. Узган ел Наил Исмагыйлев анда 2-нче урынны алган иде. Бәлки бу ел 1-нче урынны Сабалылар алыр. Алдынгылар хәрәкәте. Элекеге октябрятлар, пионерлар, комсомоллар, берләшмәләренә тупланган укучы яшьләр бүген шушы исем астында төркем булып актив тормыш белән яшиләр. Бу хәрәкәт әле бик яңа, эшчәнлегенә 1 елда юк. Ул 2022 елның 18 декабрендә Россия президенты Владимир Путин тәкъдиме белән яшь үсмерләрне тәрбияләү һәм аларның дөньяга карашын формалаштыру максатларында булдырылды. 27 сентябрь көнне Саба урта мәктәбендә алдынгылар хәрәкәтенә багышлау тантанасы булып узды. Фикердәшләр командасы белән хыялга таба атлавы җиңелрәк. Беренче һәм иң ышанычлы адымны егет-кызлар беренчеләр хәрәкәтендә ясый. Алар безнең илдә бердән-бер, чөнки алар алдынгылар. Без алдынгылар хәрәкәтенең вәкилләре. Без Саба гимназиясын тәкъдим итәбез. Саба гимназиясыннан барлыгы 9 укучы килде. Проектның төп максаты иҗтимагый хәрәкәтләрне үстерү. Барлыгы 13 юнәлеш бар. Бу юнәлешләр мәдәният, туризм, спорт юнәлешләрен билеп алалар һәм без сезне үзебезнең хәрәкәтебезгә чакырабыз. В движении первых мы успели съездить на форумы, которые состоялись в Казани. Там мы работали по 13 направлениям. Все было классно, проходили разные мастер-классы, в которых мы активно принимали участие. Мәктәптә без балаларга өйрәтәбез. Бу движение первых буенча шундый форум бар икәнен. Мы проводим разные мероприятия для учеников младших классов. Стараемся делать их более интересными. Стараемся привлекать детей к активному участию в мероприятиях. Саба районының 22 белем бирү учреждениесында 150 баланы үз эченә алган алдынгылар хәрәкәтенең беренчел бүлекчәләре эшләп килә. Тантанада сәламләү сүзен Татарстан Республикасы алдынгылар хәрәкәтенең региональ бүлеге җитәкчесе Гөлфия Абдуллина һәм район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов җиткерде. Мен дә булачакта үскәндә гел әтиәниемнән без пионер булдык, без шуларны эшләйдек, без ушаклар ягайдык, без җырлар җырлыйдык, катнашадык чараларда дип сөйләләр иде. Минем балачагымда кызганыч андый оешма булмады. Әмма сезгә хөкүмәт бүгенге көндә яңа мөмкинлек бирә. Шул мөмкинлекне тулысынча куллансагыз иде. Һәм кайчан да булса үзегез балаларыгызга да менә безгә әтиләр, әниләр сөйләгән кебек үзегезнең шушы чарада катнашуыгызны, беренче тапкыр алдынгылар хәрәкәтенә кушылуыгызны сөйләсәгез иде. Инде шул пионериядән башланган җегетем башта октябрят булды, аннары пионерга киттек, аннары комсомол.
Қалдылар бізді көп мәдер уақытта идеологиясы да шындай рағайынды. Біздің коммунистер партиясы тарапынан қойылған ең. Шушы яшьләргә яшь буынны тәрбия биреп, әйбәтләп, матур-матур тиешле дәрәҗәгә җиткереп, аларны шушы кем инде достойный гражданин булдыру өстендә тора. Алга таба айдаманнар уртак максат белән берләшкән ышаныч түгәрәге барлыкка китерде. Егет-кызлар бер-берсенә алдынгылар хәрәкәтенең максатын һәм кыйммәтләрен уртаклашып, кешеләргә үрнәк, өлкәннәргә терәк булырга, белемгә омтылырга, буыннар чылбырын дәвам итәргә, хыялланырга, ватанга хезмәт итәргә вәгъдә бирде. Белемгә омтылып һәм башкаларга карата ихтирамлы булып үсәргә сүз бирәм. Сүз бирәм. Буыннар хәтерләп сакларга, ватаныма кабат җәмгыять файдасына тырышып хезмәт куярга һәм хыялланып иҗат итәргә сүз бирәм. Сүз бирәм. Хәрәкәтнең остазлары, җитәкчеләр дә егет-кызларга беренчеләр хәрәкәте тамгасын такты. Бу балалар һәм өлкәннәрне берләштерүче команда, дуслык, элемтә, бердәмлек символы булган беләзек тә тапшырылды. Без волонтерлык белән шөгыльләнәбез. Бүтән булган бәйрәмнәрдә катнашырга тырышабыз. Гомумән нәрсә бар, шунда катнашырга тырышабыз һәм барысында алдынгы булырга тырышабыз. Барлыгы 25 бала, 9 остаз беренчеләр хәрәкәтенә аяк басты. Аларда көч, аларда дәрт, хәрәкәттә бәрәкәт. Киләчәгебез актив яшьләр кулында. Максат билгеле, аннан тайпылмаска гына кирәк. Үзебезнең җирлек эшмәкәрләре җитештергән товар, продукциялар һәр вакыт зур сорау белән үтә һәм аларны барсын бергә ярминкәләрдә генә күреп, кулга алып, авыз итеп була. Сәүдә эшенең бу усулын халык менә нәкъ шуның өчен дә көтеп ала. Узган шимбәдә сабалар өчен көзге ярминкә оештырылды. Сабалар иртәнге сәгать 7-дә үк ярминкә үтәсе урынга ашыкты. Халык күбрәк бәрәңге янында кайнашты. Аның 1 килограмын 18 сумнан саттылар. Ашлык, бигрәк тә сулы, арпа, будайны күпләп алдылар. Сыер ите, тавык, колбаса, сөт һәм сөт ризыклары, агач, куак, чәчәк үсентеләре, җаның ни теләй бар да кул астында. Балның да бәясе узган елгы кебек 3 литр балга 1500 сум сорадылар. Собадагы ярминкәгә районда эшләп килүче эшмәкәрләр бик теләп катнашалар. Шикше теплицасында үстелгән кыярга да ихтияҗ зур булды. Соба урман хуҗалыгы җитештерелгән продукцияны халык элек-электән яратып ала. Агачтан ясалган савыт, ваза, кәрзиннәрне дус иш туган тумачаларга бүләккә бирергә менә дигән хәзинә бит. Бүген аллар көнне җыелдык, шунда ярминкәгә халык күп, ашлыклар алып килдек, арпа, будай, кешеләр күп, алалар, Аллаһка шөкер. Без дә шат, алардан. Безгә дә күңелле кеше белән эшләргә, аларга да җайлы ярминкәләр шулай елга бер инде ул, шулай матур итеп утырып җибәрәбез Аллаһ. Быелгы көзге ярминкәгә тирәк күрше районнардан да сату белән килгәннәр иде. Күкмарадан килүчеләр Виктория үсентесе, Тләшәләр сарымсак һәм бал алып килгәннәр. Гомумән, сәүдә гөрләде ул көнне. Ә сатып алучылар мондый ярминкәләрнең ешрак булуын теләделәр. Шаулап гөрләп үтте Сабада ямле кабак туйлары. Хәзер инде бу турыда сөенеп, шулай әйтеп була. 20нче юбилей датасы югары дәрәҗәдә оештырылды. Аның гаҗәеп матур булып узуы бар тик райондашларыбызның тырышлыгы белән бәяләнә. Аларның бай иҗади фантазияләре белән кабак чын мәгънәсендә мәйдан түрендә тантана итте. Бу хактагы тапшыруыбызны хәзер карарга чакырып калабыз. Әмин исә, имин кичләр, матур яллар теләп сезнең белән сау булашам.